Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы. Студияда мен Ләйсән Ханова эшлим. Хәзер төп темаларга кыскача күзәтү тыңлагыз. Бер төндә 2 машина янды, 48-дә 13 йорты янында гадәттән тыш хәл. 3 кешенең гомере өзелде, 6 кеше хастаханәдә. Узган елларда җитди юл һәлакәтләре теркәлде. Скамейлар куйганнар, беседкалар ясаганнар. 25-нче комплекста мотор үрнәк. Машиналар ватылу, лидерлыктан төшеп калу, КамАЗ-мастер өчен ефәк юлы гел тигез генә түгел. Бер төн эчендә шәһәрдә 2 машина янды. Бүген сәгать 2ләр тирәсендә 48-дә 13 йорты ишек алдында башта Renault автомобиленә ут каба. Аннары ут якында торган Hyundai Solaris машинасына күчә. Шаһитлар әйтүенчә, шартлау алдыннан машинаны берничә тапкыр кабызырга теләгән тавышлар ишетелгән. Хәзер бу хәлнең сәбәпләрен ачыклыйлар. Илештә 28 йортында янгыннан зыян күргән шәһәрдәшләргә булышалар. Фатирлары шартлау үзәгенә эләккән хуҗаларга шәһәр бюджетыннан матди ярдәм күрсәтелгән инде. Һәр гаилә әгъзасына 30 мең сум күләмендә акча бүленгән. Наил Мәхдиев шәһәрдәшләрне дә читтә калмаска, зыян күрүчеләргә рухи һәм матди ярдәм күрсәтергә чакырды. Бүген Илештә 28 йортының 2нче подъездында лифт эшчәнлеген торгыздылар. Шартлауның сәбәпләре әле дә ачыкланмаган. Бүген төш вакытында 30-нчы комплекс тирәсендә машина әйләнеп капланды. Руль артында утырган хатын-кыз исән-сау. Әмма якшәмбе көнне Тынычлык һәм Яшьлек проспектлары чатындагы авария җитди булды. Анда 2 автомобиль бәрелеше. Nissan машинасы әйләнеп каплана. Аның руле артында утырган хатын-кызның баш мие селкенгән, җилкә сөяге сынган. Салонда 2 бала да була. Алар да имгәнә. 9 яшьлек кызның сул аягын балтырыннан кисәләр. Яңа туган сабыйга исә табиблар баш мие селкенгән дигән диагноз куйды. В результате дорожно-транспортного происшествия водитель Хәлакәт нәтиҗәсендә руль артында утырган хатын-кыз һәм аның 2 баласы ашыгыч ярдәм күрсәтү хастаханәсенә озатылды. Лада Грант автомобилендә утырган машина йөртүчедә зыян күрде. Ул 65нче елга. Аның күкрәк читлегенә зыян килде. Аны да хастаханәгә озаттык. Тагын бер авария 17 июль көнне Чаллы-Сарман юлында булды. Анда 2 Lada Priora машинасы бәрелеште. Нәтиҗәдә 2 машина йөртүче һәм 1 пассажир вафат. Аларның һәрберсенә 23 яшь булган. Тагын 2 пассажирның баш мие селкенгән, алар хәзер хастаханәдә. Кичә суда да гадәттән тыш хәл килеп чыкты. Гризли катера бетон стенага килеп бәрелде. Авария мәләкәсенең уң яры буенда Серафим Саровский храмы янында булды. Бортта 2 кеше булган. Бик көчле бәрелү сәбәпле хатын-кыз алдагы тәрәзә аша очып чыга. Ә ир-ат куркуыннан вакыйга булган урыннан катерда качып китә. Билгеле булганча, бу кешеләр бер-берсе белән алдан таныш булмаган. Хәзер фактларны ачыклау эше бара. Катерның йөртүчесе әле дә табылмаган. Женщина выпала с катера. Хатын-кыз катердан егылып зыян күргән, баш мие селкенгән, маңгае җәрәхәтләнгән. Шулай ук аның исерткеч кулланган хәлдә булуы да ачыкланды. Шәһәрдәшне хастаханәгә озаттылар. Алкогольное опьянение. Башка темаларга. Бүген товар җитештерү авыр түгел, ә аны урнаштыру проблемалы. Эшлекле Дүшәмбе киңәшмәсендә Наил Мәхдиев шулай дип белдерде. Нәкъ шуңа күрә дә эшмәкәрләргә ярдәм актуаль мәсьәләләрнең берсе булып тора. Продукцияга сорау артсын өчен Чаллыда нинди чаралар күрелә? Хәбәрчебез Гүзәл Шихапов сюжетында. Чаллыны кын сайла, Татарстанны кын сайла, бу чакыруларны һәр кибеттә дә диярлек ишетергә мөмкин. Мондый акциялар нәтиҗәсендә җитештерүчеләрдә билгеле бер товарга сорау артуы күзәтелгән. Покупаем местную продукцию, каждый Җирле продукцияны сатып алып чаллылар шәһәр икътисадына өлеш кертә, яңа эш урыннары булдыра, булганнарын саклап калырга ярдәм итә. Шул рәвешле шәһәр бюджетында тулыландыра. Проект барышында реклама шитларында мәгълүмат урнаштырыла. Кибетләрдә Татарстанда җитештерелгән товарларны аерым куябыз. Күптән түгел генә сәүдә сәнәгать палатасы белән берлектә Алга Татарстан проекты старт алды. Аның максаты республика товарларын Россия төбәкләренә һәм бәйсез дәүләтләр союзына чыгару. Проект кысаларында эшмәкәрләр төрле шәһәрләрдә ярминкәләр оештыра. Мисал өчен Тольяттида узган беренче ярминкәдә 10 миллион сумлык продукция сатылган. Киләсе ярминкә августта Ижау шәһәрендә узачак. Чаллы товарларын шәһәрдә урнашкан чит ил оешмалары да актив куллана. Вот открыли компанию Хайер. Суыткычлар җитештерүче Хайер компаниясе ачылды. Без Хатыргы кәгазь комбинаты җитәкчелеге белән төзелеш барышында ук хапларны комбинаттан алырга сөйләштек. Комбинат җитештерүне Хайер оешмасы сорау буенча тиешле стандартларга туры китереп җитештерә.
Өз эшләрен күптән түгел генә башлап җибәргән эшмәкәрләргә товарларын кулланучыга җиткерергә ярдәм итәләр. Мисал өчен Чаллыда 15 ноктада авылдан сөт һәм сөт продуктлары китереп саталар. Авыл хуҗалыгы ярминкәләрендә дә сатучылар өчен шартлар тудырыла. Гүзәл Шихапова, Валентин Красильников, яңалыклар. Казан Кремль һәм Кулшариф мәчете тавыш бирүнең беренче баскычын узды. Бу исемлеккә хәзер КФУда өстәлде. Исегезгә төшерәм, 2017 елда 200 һәм 2000 сумлык банкнотлар чыгарылачак. Аларда сурәтләнәчәк символлар өчен Россиядә 70 меңгә якын кеше СМС аша тавыш биргән инде. Яңа банкнотларга шәһәр символларын 28 июльгә кадәр тәкъдим итәргә мөмкин. Тавыш бирүдә катнашучыларга купюраларда төшереләчәк шәһәрләрне, алардагы истәлекле урыннарны күрсәтергә кирәк. Әлеге процесста актив катнашучы 10 төбәк арасында Татарстан булса да, безнең тавышлар әлегә нибары 3%-ка да җитмәгән. Бәйгенең җиңүчеләре 7 октябрьдә билгеле булачак. Светлый җирле үзидарә рәисе 25-нче комплекста тәртип урнаштыра башлаган. Комплекста барлыгы 26 скамья, бер беседка куйганнар. Шәһәрдәшләр өчен шул рәвешле 6 мини-сквер барлыкка килгән. Һәр утыргыч янында чүп савытлары да тора. Ишек алды җыштыручылар да комплекста чүп-чар кими башлады дип сөенә. Матур үрнәкне хәбәрчебез Гүзәл Шихапова күреп кайтты. 25-нче комплекстагы беседкада тәүлек дәвамында халык, пенсионерлар бирегә аралашу өчен чыга, балалар уйный, кояштан ышыклана. Күбесе беседкада өстәл уеннары алып чыга. Я собираюсь. Мин шахмат уйнарга яратам. Бүген оныгым белән нарды уйнарга булдык, яңа уен өйрәнәбез. Җәяүле юллары буйлап кеше күп йөри торган урыннарга скамьялар куелган, алар җиргә нык итеп беркетелгән. Инде бер ай торалар. Шул вакыт эчендә бер тапкыр урларга теләгәннәр, әмма сүтә алмаганнар. Моңа кадәр бирдә скамьялар тормый иде. Аларны куйгач дус кызлар белән карта уйнарга, китап укырга йөри башладык. Бездән соң алар килеп утыралар. Если посидеть было Элек ял алырга урын юк иде, хәзер рәхәтләнеп утырып була. ТОС рәисе әлеге уңайлыкларны узган ел откан республика гранты хисабына булдырган. Шәһәрдәшләр уңай шартларга өйрәнеп килә инде ди ул. Шулай да зарланучылар да бар, әмма бу зур проблема түгел ди Любовь Кулешова. Когда-то же надо начинать жить по-человечески. Кайчанда булса кешечә яши башларга кирәк бит, без үзебез тәкъдимнәр кертергә тиеш. Яла ягу җиңел, эскәмияләрне алыгыз, тавышланалар дип зарланганчы бу проблеманы хәл итәргә кирәк. Хукук сакчыларын, участковыйларны җәлеп итәргә кирәк. Эскәмияләрне урыннарыннан алмаячакбыз. 25-нче комплекста киләсе елга тагы эскәмияләр, беседкалар куелачак, йорт араларындагы баскычларында төзекләндерергә телиләр. Әле бүген генә Любовь Кулешова шәһәр күләмендәге бәйгедә катнашып, тагын 300 мең сум күләмендә грант тоткан. Бу акчалар шушы максатларда тотылачак ди ул. Гүзәл Шихапова, Валентин Красильников, яңалыклар. Шәһәрдәшләр 6-нчы тапкыр Мәскәүдә татар халкының милли бәйрәмен уздыруда катнашты. Сабан туе 17 июльдә Коломенский музей тыюлыгында үтте. Мәскәү Сабан туена 160 меңгә якын халык җыелды. Шулдан анда иң яхшы иҗат ансамбльләре һәм артистлар катнашты. Концертта Мәскәү, Башкортстан, Татарстан артистлары чыгыш ясады. Мәйданда җыр бию тынып тормады. Халык өчен милли уеннар, төрле бәйгеләр оештырылды. Җәй уртасы җитте, умартучылар өчен иң кызу чор. Алар яңа уңыш җыю белән мәшгуль. Балның кайсысы яхшы һәм ул никадәр файдалы, бу хакта алдагы сюжетыбызда сөйләрбез. Умартачы Пигановларның бал ярминкәсе КАМАЗ мәдәният йортында үтә. Бирдә балның 30-дан артык төре тәкъдим ителә. Аны Башкортстан һәм Адыгеядан алып килгәннәр. Чын табигый бал, ул витаминнар җыелмасы, шикәрне алыштыручы һәм табигый антибиотик дигән сүз. Сатып алучылар бигрәк тә кыргый-кортлар балын теләп ала. Там присутствует маточное, трутневое, пчелиное молочко. Для сердца, нормализует давление, комплекс витаминов на весь день. Высокогорный — это вообще самый элитный мед у нас считается. Высоко в горах собираем, там моралий корень, марин корень, горный василек, прещитовидные железы очень хорошо. Живица кедровая очень хорошо, это природная сила, природный антисептик. В каждом доме должен быть. Простуда лечится за один день. Ярминкәдә ана корт балын да алырга мөмкин. Умартачылар сүзләренә караганда, һәр иртәне аннан башлау яхшы. Организм көнлек витаминнар белән тәэмин ителгән дигән сүз. Сатып алучылар арасында нәкъ шушы ярминкәне көтеп алучылар шактый. Я не впервые прихожу, покупаю. Мед хороший, мне нравится.
А я питаюсь только медом. Я беру белую акацию. Ак акация балын һәр вакыт алам, шикәр диабеты булганда аны кулланырга киңәш итәләр. Детям детский мед купила. Балаларга бал алдым, әниемә дәвалану өчен алдым. Өстәвенә бүләккә 1 литр шишәк балында бирделәр. Мин бик шатмын. Ярминкәдә 1 литр сортлы бал сатып алучыга 1 литр шишәк балы бүләк итеп бирелә. Шәһәрдәшләр мондай мөмкинлекне кулдан ычкындырмаска тырыша. Тагын бер акция гамәлдә шишәк балының 3 литры 1000 сумга тәкъдим ителә. Ярминкә 24 июльгәчә көндезге сәгать 10-нан кичке сәгать 7-гә кадәр эшли. КамАЗ-мастер 28-нче туган көнен туры мәгънәсендә кырда үткәрде дияргә була. Спортчылар Кытайның бер шәһәреннән икенчесенә юл үтте. Барталда бивакта вакыт янә үзгәрде. Мәскәү вакыты белән чагыштырганда сәгать телләре 5 сәгать алдарак йөри. КамАЗ-мастер өчен соңгы 2 этап нинди уңышлары һәм уңышсызлыклары белән истә калды? Бу хакта алдагы сюжетыбызда. Алматыда бір көн ялдан соң узышларның икенче этабы башланды. Спортчылар Кытай территориясендә. Марафонның 7-нче этабы иң кыскасы иде, бары тик 76 километр. Тик шулай да оештыручылар алдан ук аның җиңел булмаячагын искәртте. Нәкъ биредә Эдуард Николаев экипажы уңышсызлыкка тарды да инде. Барталда финишка ул арттан 3-нче булып килде. Гомуми нәтиҗәләр буенча 7-нче урынга төште. Машинаның төбе тишлүү аркасында экипаж күп вакытын югалтты. Большая дыра. Большая, вот так. Она. Раллиның 8-нче этабында беренчелекне Рено машинасында Мартин Ван ден Брик яулады. Ул гомуми нәтиҗәләр буенча да лидер. Айрат Мәрдиев исә бу этапта икенче килде. 3-нче орында Дмитрий Сотников экипажы. Необычайно жарко было на улице. Температура доходила до 54 градусов. Наверное, это была одна из самых главных проблем для сегодняшних участников. Много было борьбы, много машин, и среди них стояли, много машин стояло, много обгоняли, было очень много бездорожья. Нам так довелось, что мы стартовали позади всех основных лидеров, и первых, кого удалось объехать, это были оба экипажа МАЗы. Бүген Ефәк юлында катнашучылар комлыкларга барып җитте. Раллиның 9-нчы этабы. Хами шәһәренә кадәр трасса Африка стилендә салынган. Барлыгы 384 километр юл ком шүлләре аша үтә һәм бу 45 градус эсселектә. Узышларга көч бирүне дәвам итәбез. Шәһәр яңалыклары белән сез tvchilny.ru сайтында һәм ВКонтакте шелтәрендә рәсми төркемебездә таныша аласыз. Ә мин сезнең белән саубулашам, исән-имин булыгыз.